Нурулла хәзрәт, менә хатын-кызга ни өчен исламай сибенергә ярамый? Ислама симинәргә хатын-кызга ярый. Ләкин симинәргә тиеш ул аны бары тик яраткан кешесе, ире өчен, якыннары өчен, туганнары арасында гына. Ә инде урамга чыгып исламай исен таратып йөрсә, үзенә игътибар җәлеп итәчәк. Димәк, чит ят ирләр аңа карап, үзләрендә шәһвәт, дәрт уятырга мөмкиннәр. Шул сәбәпле хатын-кызга инде исламай сөртү рөхсәт ителми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең моның турында әйткән хәдисе тыюы да бар. Ягъни җәмәгать алдында, кеше алдында хатын-кызга исламай сибеп йөрмәү турында. Әмма инде яраткан кешеләр өчен, шул ук ире өчен сибергә ярый гына түгел, бәлки әле сибү хәерлерәк тә. Шушы үзенең иренә ошарга тырышу өчен, ире тагын да аны күбрәк ныграк яратсын өчен. Шәһәр җирендә мәйет юган суны бер мулла әйткән, кеше йөрми торган җиргә чыгарып түгәргә дип. Шундый мегаполис булса, бик менә күп зур этажда яшәсә, менә андый вакытта нишләргә? Бу дөрес фәтвәме кем әйтмешли? Бу уйланып әйтелгән фәтва түгел, мөгаен. Ни өчен дигәндә, әлбәттә, авыл җирләрендә мәйет юган суны бакчага, я булмаса кеше йөрми торган турга чыгарып түгәләр. Чөнки ул су нәҗис тә була, пычрак та була. Аннан соң әлеге дә баягы инде ул суны сихер эчендә кулланырга мөмкиннәр. Ләкин шәһәр җирендә аның кадәр азаплану кирәкмәс. Чөнки аны, мәсәлән, шул ук суны унитазга салсаң, туалетка юдырсаң, шул җиткән. Чөнки бу су инде кешегә кымбатчауламаячак. Ул унитаз аркылы барбер җир астына китә, башка пычрак сулар белән кушыла, һәм инде аңа кешегә аның зыяны булмаячак. Бу мәйет суыннан да пычраграк яки хәтәррәк, анда пычраклар җитәрлек. Тырнакларны кая куярга шәһәр җирендә, кискән тырнакларны? Тырнакларны тереп, әйтик, матур итеп, аны ташларга да мөмкин, аның зыяны юк. Элек тырнакларны җыеп бару турында яки яндыру турында әйтелгән сүзләр, ул теләсә кая аунап ятмасын, пычрак булмасын, теге кешегә авызга анда каядыр кирерлек булмасын дип әйтелгән сүзләр алар. Тырнакларны мөмкин чүплеккә ташларга, тереп, мәсәлән, шулай ук хәстәрләп инде. Әгәр дә мөмкинчелек бар икән, инде әлбәттә яндыру, я булмаса анда каядыр бер җиргә күмү, шулай ук хәерле. Ни өчен дигәндә, бу тырнакларны да сихер өчен, бозым өчен кулланырга мөмкин. Болай ыргытсаң, аны тавып, бозым өчен куллансалар? Шуңа әйтәм бит инде, тереп, җайлап, шулай бит инде яшереп ташласаң, зыяны юк. Анда бөтен тиенчекләр, бөтен әйбер, терелгән әйбер арасыннан синең тырлагыңны эзләрләр дип уйламыйм.